Сәлем шаян тиктормас һәм һәр вакыт кызыксыныучан дусларым. Кулларыгыз эшкә тотынырга әзерме инде? Алайса тизрәк кушылыгыз, эшебезне башлап җибәрик. Бүген без сезнең белән шаян күбәләк ясаячакбыз. Моның өчен безгә бик күп детальләр, менә бу аның гәүдәсе, башы, күп төрле зурлыктагы тасмалар, төрле зурлыктагы йөрәкләр, күзләр, җилем яисә ике яклы скотч, төсле фломастерлар һәм каши кирәк булачак. Эшебезне башлап җибәрик. Баштан аның гәүдәсен алабыз һәм урталай бөгеп куябыз. Аны безгә тасмалар ярдәмендә бизәп куярга кирәк булачак. Аларны без менә шулай ябыштырып барабыз һәм соңыннан тигезләрбез. Һәм каши ярдәмендә артыгын кесеп алабыз. Менә шулай килеп чыга. Хәзер аның башын әзерлибез. Моның өчен мыекларын ябыштырып куябыз. Ул мыекларны түгәрәкләп куябыз. Күзләрен ябыштырабыз. Фломастер ярдәмендә авызын ясыйбыз. Һәм башын гәүдәгә ябыштырабыз. Хәзер канатларын ясый башлыйбыз. Мин төрле зурлыкта бик күп төсле йөрәкләрне кисеп алдым. Хәзер аларның барысын да без менә шулай урталай бөгеп куябыз. Йөрәкләрне бер-берсе эченә кертеп, ябыштырып барабыз. Менә шундый мотор канатлар килеп чыга. Бер як өчен канатлар әзер, хәзер безгә аларны ябыштырып куярга кирәк. Өскә зурысын. Авызга кечерәген. Икенче яктан нәкъ шулай ук ясыйбыз. Булды. Менә шундый мотор күбәләк килеп чыга. Дуслар, сез дә һичшиксез мондый күбәләкләрне ясап карагыз, һәм дусларыгызны да ясарга өйрәтергә онытмагыз. Бүгенгә исә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.